Кадерле дуслар, без хәзер сезнең белән танышабыз Пермь татарлары белән. Менә аларның костюмнары без ансамбльгә менә шулай иттереп тапшырдык. Әлбәттә, бу костюмнарны безгә этнографлар табып бирделәр. Biz аларны инде күптән 2000 еллар бирле бездә программада бик күп Пермь татарлары биюе. Инде менә бүгенге сездә күрсәтелгән эпизодларда менә бу костюмнарны без сезгә тәкъдим итәбез. Әлбәттә, менә художниклар таптылар, ничектер менә шундый төймәләр, хәситә. Бу безнең Казан татарларында да, Оренбург татарларында да бар. Күп татарларда бу бар, әлбәттә, бик аерылып тора. Зур камзол, ананар путалар чигелгән. Әлбәттә, бу үзенчә бик фольклорга оешкан костюмнар. Әлбәттә, без аларны менә ничек халык кигән, шул килеш күрсәтергә тырышабыз. Мин биючеләрне чакырам. Пермь татарлары биюеннән кичкенә фрагмент. Татарлар биюендә хәрәкәтләр киң кылач белән алына. Әлбәттә, игътибар итсәк, биюдә парлы куллар аеруча кызыклы. Һичшиксез, бу бию үзенең характеры һәм яктылыгы белән башка биюләрдән аерылып тора. Үзегез карагыз. Рәхмәт сезгә.